форумы булырга тиеш. Татар теле һәм белем, минемчә белем, татар белеме дип була. Мин үзем белемле шөгыльләнәм, үзем опытны китерергә телим, азрак делегатлар белән сөйләшергә, танышырга, дискуссия алып барырга телим. Аннан бу форум һәрвакыт бик яхшы уза. Яңа кешеләр белән танышабыз. Аннан арабызга кунакка килә, Европага. Шулай, быел да шулай яхшы форум булыр. Алла берсә танышырбыз, күрешербез. Форумга телим кешеләр актив булсыннар, бер-берсен танышсыннар. Хәзер анда Facebook'ta бер-берсен тапсыннар. Аннан без бергә күрешербез, Европада да күрешербез, Америкада да күрешербез, алла берсә.